7-нче бүлек. Берәүне дә хөкем итмәгез. Сезне дә Аллаһы хөкем итмәс. Чөнки нинди хөкем белән хөкем итсәгез, сез дә шундый хөкем белән хөкем ителерсез. Һәм нинди үлчәм белән үлчәсәгез, сезгә дә шундый үлчәм белән үлчәп бирелер. Ничек син туганыңның күзендәге шүк бөртеген күрәсең, ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең? Үз күзеңдә бүрәнә булганда, син ничек туганыңа күзеңдәге шүкне алыйм әле дип әйтә аласың? Монафик, элек үз күзеңдәге бүрәнәне чыгар, аннары инде күзләрең ачык күрер, һәм туганыңның күзендәге шүкне ала алырсың. Изге нәрсәне этләргә бирмәгез. Алар сезгә борылып үзегезне бутарларлар. Инҗиләрегезне дуңгызлар алдына сипмәгез. Алар ул инҗиләрегезне аяклары белән таптарлар. Сорагыз, сезгә бирерләр. Эзләгез, табарсыз. Шакыгыз, һәм сезгә ачарлар. Чөнки һәр сораучы ала, эзләүче таба һәм шакучыга ачарлар. Арагыздан кайсыгыз икмәк сораучы улына таш бирер? Һәм ул балык сораганда кайсыгыз йылан бирер? Әгәр сез явыз кешеләр булып та, балаларыгызга яхшы нәрсәләр бирә беләсез икән, сезнең күктәге атагыз үзеннән сораучыларга бигрәк тә бирәчәк. Кешеләрнең сезгә нәрсә эшләүләрен теләсәгез, үзегез дә аларга шуны эшләгез. Чөнки Муса канунының һәм Пәйгамбәрләр китабында язылган тәгълиматның мәгънәсе шунда. Тар капкадан керегез. Чөнки һәлакәткә илтүче юл җиңел, капкасы да киң, һәм күпләр шул капкадан керәләр. Ә тормышка керә торган капка кысан, юлы тар, һәм аны азлар гына таба. Яныгызга сарык тиресе ябынып килүче ялган пәйгамбәрләрдән сакланыгыз. Тире ябынган ерткыч бүреләр алар. Сез аларны җимешләренә карап танырсыз. Күгән куагыннан йөзем, тигәнәктән инҗир җыялармыни? Менә шулай яхшы агач яхшы җимеш бирә, ә начар агач начар җимеш бирә. Яхшы агач начар җимеш бирә алмый, һәм начар агач яхшы җимеш бирә алмый. Яхшы җимеш бирми торган һәр агачны кисеп утка ташлыйлар. Шулай итеп, ялган пәйгамбәрләрне җимешләренә карап танырсыз. Күк патшалыгына миңа Раббым, Раббым дип әйтүче һәр кем түгел, ә күктәге атам ихтыярын үтәүче генә керәчәк. Кыямәт көнендә миңа күпләр: Раббым, Раббым, без синең исемеңнән пәйгамбәрлек итмәдекмени? Синең исемең белән җеннәрне куып чыгармадыкмени? Синең исемең белән башка күп кодрәтле эшләр эшләмәдекмени дип әйтерләр. Менә шул вакытта мин аларга: сезне, явызлык кылучыларны мин һич кайчан белмәдем, китегез янымнан дип җавап кайтарырмын. Шулай итеп, минем сүзләремне ишетеп, аларны үтәүче һәр кем үзенең йортын таш өстенә салган акыллы кешегә охшаган. Яңгыр явып, елгалар ташып, көчле җилләр исеп шул йортка ябырылган, әмма ул җимерелмәгән. Чөнки йорт таш нигез өстенә салынган булган. Ә инде ишетеп тә, сүзләремне үтәмәүче кеше үзенең йортын ком өстенә төзегән акылсыз кешегә охшаган. Яңгыр явып, елгалар ташып, көчле җилләр исеп шул йортка ябырылган. Ул йорт җимерелеп төшкән, һәм аның җимерелүе бик каты булган. Гайса сүзләрен тәмамлагач, аның өйрәтүенә халык хәйран калды. Чөнки ул аларны канунчылар кебек түгел, бәлки хакимлеге булган кеше кебек өйрәтте.